Şevket Galiyev ышанмый. Yusuf yata урында. Ә мин аның кырында, күзлек элеп борынга, укыйм карга турында. Булган диләр бер карга, бик яраткан йокларга. Соңлап кына уянган да уйланган. Уң күземне ачыйммы, сул күземне ачыйммы, кулларны кузгатыйммы, әллә бераз ятыйммы? Йоклаганнар шул барды, йоклаганнар аякларда, йоклаганнар бармакларда. Ничек идәнгә басыйм, ничек зарядка ясыйм, ничек юыйм битемне? Кичә юдым бит инде, ничә юдым бит инде? Ник мин аю түгелдер, йоклар идем үзем бер, йоклар идем 6 ай, аюның аның эш җай. Булган ди шундый карга. Бик яраткан йокларга, әллә һаман ята ди, һаман акыл сата ди. Йосыф аны тыңлады, ә урыннан тормады. Ачты да сыңар күзен, иренеп әйтте сүзен. Ышанмыйм мин юк-барга, булмаган андый карга.